Хайырлы эртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студиядә Ания Гыйбадуллина. Безнең бүгенге чыгарылышта. Елга порты яры төзекләндерелә башлады. Төзелешнең беренче этабына Рөстәм Миннеханов старт бирде. Донецкий, Луганский халык республикалары, шулай ук Запорожье һәм Херсон өлкәләре территорияләреннән азат ителүчеләр өчен Россия Федерация составына керү буенча референдум дәвам итә. Чаллыда күп катлы автоматлаштырылган склад ачылды. Ул нидән гыйбарәт, нинди өстенлекләре бар? Безнең махсус репортаж. Донецкий, Луганский халык республикалары, Херсон һәм Запорожье өлкәләре гражданнары бөтен дәүләтнең киләчәгенә шәхси өлеш кертә. Алар Россия составына керү турындагы референдумнарда катнаша. Тавыш бирү Татарстанда да үтте. Лаеш районындагы сайлау участогыннан хәбәрчеләребез язмасы. Алар киләчәк тормыш өчен тавыш бирә, ә киләчәк Россия белән бергә генә булырга мөмкин. 100% вера. Россия безне ташламаячагына ышанабыз. Безгә хәзер дә үк ярдәм итәләр. Сайлау участокларының берсе Санта шифаханәсендә ачылды. Анда Украина гаскәрләре җәбереннән коткарылган халык яши. Аларның җаваплары инде әзер. Әйе, киләчәк Россия белән бергә. Я сама с Горловки Донецкой. Мин Донецк өлкәсеннән 8 ел ату тавышлары тынып тормады. Ә хәзер мин Россия Федерациясе гражданины булам. Мин бик бәхетле. Референдум көннәрендә республикада 4 шәһәрдә сайлау участоклары ачылды. Һәр участокта халыкара хокукның барлык нормалары үтәлгән, ә бу территорияларның Россиягә кушылуы тарихи гаделлекне кире кайтара. Алсу Хисамеддинова, Александр Шмагин, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары. Елга порты танымаслык булып үзгәрә. Казанда аны төзекләндерүгә старт бирелде. Масштаблы проект турында тулырак хәбәрчеләребез дәвам итә. Алга! Елга порты яры төзекләндерелә башлады. Төзелешнең беренче этабына Рөстәм Миннеханов старт бирде. Это новая глава, значит, архитектурных решений для нашей столицы. Поэтому некий вот такой высокий стандарт, я вот прошу инвесторов учесть, это должен быть пример, куда наша столица должна стремиться. Елга портын яңарту программасы яр буенда булган барлык корылмаларга да кагыла. Барысы да милли һәм заман рухында төзелергә тиеш. Яр буе янәшәдәге торак мәйданнарын берләштерә. Вдоль всей береговой линии появится 12 чакрым узынлыктагы яр буе төзекләндерелә. Анда әлбәттә өлкәннәрдән тыш балалар өчен дә махсус уен урыннары ясала. Ял итеп йөрү уңайлы була. Элеватор тирәсендәге зонада үзгәрә, әмма бина һәм краннар сүтелми. Алар арт-объектларга әйләндерелә. Беренче этап 3 елдан тәмамлана, ә тулысынча яңартылган яр буенда 10 елдан соң ял итә алабыз. Мөршидә Җихан, Диана Дасаева, Альберт Сафиуллин, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышы дәвам итә. Чаллыда гофр тарының күп катлы автоматлаштырылган склады ачылды. Бу тармакта Россиядәге комбинатлар арасында беренче проект. Көнбатыш санкцияләренә карамастан, аның беренче чираты эшли башлады инде. Складның масштаблары турында киләсе сюжетта. 9 катлы әлеге бина махсус яңа склад өчен төзелгән. Аны төзү тәкъдиме күптән бар иде. Бу объект гофр тарыны саклау өчен өстәмә мөмкинлек ярашты. Җитештерү процессын оптимальләштерде. Бер заказдан икенчесенә күчү саны кимәде. Гофр тарыны кабул итү һәм бирү процессы тулысынча автоматлаштырылган. Махсус программа буенча краннар транспорт системасы ярдәмендә теләсә кайсы каттан продукцияне конвейерга кертә. Барлык эшләрне техника башкара. Включает в себя 3 функциональные зоны. Это зона ввода, склад, зона хранения и зона отгрузки. Склад үз эченә эш зоналарын ала. Продукцияне кертү, саклау һәм тиеп җибәрү урыннары формалаштырылды. Барысы да килеп бара. Барлык транспорт системалары тәүлек әйләнәсенә эшләүгә җайлаштырылган. Титов исемдәге Катыргы кагаз комбинаты Италия компаниясе белән берлектә проектны гамәлгә ашырды. Биредә 17 яңа эш урыны булдырылган. Барлык белгечләрне дә укытканнар. Күптән түгел җиһазлар файдалануга тапшырылган. Ә саклауда буш урыннар юк диярлек. Практика показывает, что очень большой спрос на
Практика күрсәткәнчә, әзер продукцияне саклау хезмәтләренә ихтыяҗ зур. Складларда 99% урын товар белән тулган. Проект үзен уңышлы аклады дип әйтергә мөмкин. Продукцияны күпләп кулланучыларга да уңайлыклар артты. Хәзер алар җитештерелгән продукцияны бирдән үзләренә кирәк чакта, теләсә кайсы вакытта ала. Зарезервировать свою продукцию в качестве ответа хранения. Безнең хезмәттәшләребез алдан продукцияны саклауга резерв заказын бирә ала. Кирәк чакта гына килеп алалар. Бу ике якка да отышлы, чыгымнар зур түгел. Планда уникаль автоматлаштырылган складның икенче чиратын сафка бастыру. Кәгазь катыргы материалларын җитештерүдә киләчәктә дә кыю проектларны гамәлгә ашырырга әзерләр. Фәрис Мөхәммәтов, Дмитрий Второв, Ринат Сахибгәрәев, Илдар Сайфуллин, Татарстан яңалыклары, Чаллы. Яңалыклар чыгарылышын матбугат күзәтү белән дәвам иттерәбез. Сүзне журналист Миңназим Сәфәровка бирәм. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Күпертелгән һәм бөтенләй шыр ялган хәбәрләр белән тулган дөньяда яшәгәндә сыйфатлы татар матбугатының кирәклеге тагын да очрак күренә. Әйдәгез бергәләп татар дөньясындагы газета журналларга күзәтү ясыйк. Тормыш катлауланган сайын ярдәмгә мохтаҗ катлам арта. Татарстан яшьләр газетасы менә шундый чарасыз калган кешеләргә булышуны үзенең бурычы итеп алган социаль тернәкләндерү һәм адаптация оешмасының эшләре белән таныштыра. Ул оешманың җитәкчесе Азат Гайнетдинов үзе дә 9 бала атасы берничә елдан бирле көчле команда туплап, дәүләт оешмалары белән кулга-кул тотынып, башка төбәкләрдә яшәүчеләрне сыкландырырлык итеп социаль ярдәм системасы булдырган. Бер оешма гына да шул кадәр саваплы эшләр башкарыла икән, ил күләмендә нинди эшләр майтарырга булыр иде дип уйлап куясың бу язманы укыганда. Барыбызның да шундый саваплы эшләргә катнашы булса иде, җәмәгать. Ләкин тормышта гел алай гына түгел икән шул. Без сайлаган депутатлар еш кына каш ясыйм дип күз чыгарып утыралар. Шәһри Казан газетасы Дәүләт Думасының бу ел азагына кадәр бала табып үстерү һәм традицион гаилә кыйммәтләренә каршы баручыларны штрафка тарту турындагы закон проектын кабул итәргә җыенулары турында хәбәр итә. Һәм ни өчен бүген күп гаиләләрнең балалы буласы килми дигән сорауга җавап эзли. Кешене ирексезләп бәхетле итеп булмый. Җавап менә шундый. Безнең халыкта әлифне таяк дип белмәүчеләр булмаган диярлек. Чөнки динебез безгә туганнан башлап үлгәнчәгә кадәр гыйлем истәргә куша. Татарны заманча белемле, мәгърифәтле итүгә бихисап зур өлеш керткән данлыклы Мөхәммәдия мәдрәсәсе турындагы язманы безнең Мирас журналының сентябрь аеннан укырга була. Аны үзе дә заманында шул уку йортын тәмамлаган биекләребезнең берсе Бакыяга Урманчы язган. Журнал шулай ук Мөхәммәдияне тәмамлаган тагын бер тарихи шәхес Таһир Ильясиның сәяхәтнамәсендә бастырган. Таһир Ильяси Идел Урал төбәгендәге ачлык чорында халыкны коткару өчен зур көч куйган шәхесләребезнең берсе. Мәгълүматлы да, гыйбрәтле дә язма. Бүген бөтенебезгә дә калган проблема өлешчә мобилизация. Украинада бара торган операциядә катнашу өчен хәрби хезмәткә чакыруның нечкәлекләре белән Ватан Татарстан газетасында танышырга була. Анда шулай ук Татарстан Республикасы хәрби комиссарының боерыгы да басылып чыккан. Имеш-мимешләргә ачыклык кертәсегез килсә, менә шушы документны укып чыгарга тәкъдим итәр идем. Инде дөньяның кая барганлыгын беләсегез килсә, газетаның сәяси күзәтүчесе Рәшит Фатхрахманов язмасын укып чыгарга кирәктер. Анда фәлсәфи сорауга бик төгәл җавап ярылып ята. Автор язганча, бәяләр төшсен, гаделсезлекләр тукталсын өчен үзебез игелек эшләп кенә калмыйча, моңа башкаларны да өндәргә, тыелганнардан тыелырга тиешбез. Менә шундый теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Умартачылыкта экологик чиста продукт алу һәм умарталыкны агротуризм грантында катнашуга әзерләү. Шүпрәле районының Яңа Дуан авылында әлеге темаларга багышланган республика күләм семинар узды. Тәҗрибә уртаклашу киңәшмәсендә буадагы хәбәрчебез Алсу Сәмигуллин да булып кайтты. Марат Исхаков үшінші буын умарташы. Бүгінгі көндә 60 ұя умартасы бар. Олар түрлі культуралар шешілген қыр янәшәсендә урнашкан. Культуралар балқыртлары сезон әйләнәсе эшләп торырлык итеп, чиратлашып чәчәк атып тора. Башта фацилиатты, менә хәзер дунник белый, однолетки чәчәк атты. Умарталар ычкан вакытта анда чытылар алдылар. Йылы көннәрдә хаман чалар, хаман чәчәк ата дунник. Бер еллык ул. Аңынча монда карабудай иде, карабудайдан алдылар. Исхаковлар бал, сирке һәм бал икмәге чыгарталар. Реализация белән проблемалар юк ди умартачы. Иң мөһиме продукцияның сыйфаты. Ә менә анысына тел-теш тидерерлек түгел.
Чөнки соңгы елларда умартачылар органик продукт алу өстендә эшлиләр. Умарталарны химикатлар белән дәваламыйлар. Термообработка от клещей воротуздан әйтеп була менә 100% клещне үтерә. Клещ калмый умартада. Орша районыннан килгән умартачы Яткәр Мөхәммәдиев та бал кортларын кышлатуга әзерләгәндә шул ысулны куллана. Бу методны алар кортларны мунча кертү дип атыйлар. Кортларны ядан җыеп алып, отдельный качествога 48 градуска температураны күтәреп, шул камерада корттагы битләр кортлардан кыелыпча. Алар анда 98%-ка корт чистарып кала битләрдән. Булай эшләгәндә бал кортлары әйбәтрәк кышлый һәм үлем очраклары да аз була ди белгечләр. Ә иң мөһиме, яңа сезонда кортлар экологик чиста бал җыячак. Умарталык янәшәсендә Марат Исхаков API өйшекләр дә ясап куйган. Киләсе елдан ял итәргә килүчеләр биредә сәламәтлеген ныгыта алачак. Бердән бу кешеләргә файда китерсә, икенче яктан агротуризмга юл салыначак. Пока в республике этого нету. Но была... Әлегә республикада бу практика кулланылмый. Киләчәктә тәҗрибәне җәелдереп, агротуризм юнәлешендә эшләячәкбез. Шунысында билгеләп үтик, семинарның Чүпрәледә узуы юкка түгел. Биредә умарта бизнесы белән мавыгучылар саны арта бара. Бүгенге көндә районда умартачылык белән профессиональ дәрәҗәдә 490 кеше шөгыльләнә. 4500-нан артык умарта күче бар. Елына 80 тоннадан артык бал җитештерелә. В прошлом году мы реализовали в Китае. Узган ел балны Кытайлылар сатып алды. Быел да хезмәттәшлекне дәвам итәбез. Алар балның экологияктан чиста булуын төп шарт итеп куя. Без моны төгәл үтибез. Куелган сорауларны өйрәнеп, тәҗрибә уртаклашты семинар барышында умартачылар. Мондый укулар әле тагында дәвам итәчәк. Алсу Сәмигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез. Сүзебез игелек турында. Ул иле дә гаиләле дә булды. Алабугада яшәүче Анна Каракулова картаймыш көнендә ялгыз кала. Ярый әле киң күңелле, мәрхәмәтле күршеләре аңа ярдәм кулы суза, үз иләренә яшәргә чакыра. Шул рәвешле Гараниннар өлкән кешене тәрбиягә алган гаилә проектында катнаша. Республикада 2017 елдан башланган әлеге проект ничек тормышка ашырыласың? Бу хакта алдагы язмада. Айда, садись, кушай, чай попей. 84 яшендә Анна Каракулова яна гаиләле булды. 9 ел элек аның кызы, авылдашлары Татьяна Гаранинаны әнисенә ярдәм итүен сорый. Үзе Германиядә яшәү сәбәпле еш кайта алмый. Шул көннән башлап авылдашы Анна Каракулова янына барып хәлләрен белешә, ярдәм итә башлый. 3 года назад у нее дома холодно стало, дом у нее стар. 3 ел элек аның өендә бик салкын була башлады. Өйгә газ кертелмәгән, җылыткыч кына ярдәм итми. Безнең өй иркен, аерым бүлмә дә бар иде. Ирем белән аны өйгә алып кайтырга булдык. Авылдашлар инде күптән уртак тел тапкан. 3 ел эчендә дә туганлашып беткәннәр. Барысы да бергә. Кичләрен дә сөйләшер сүзләр күп. Анна Филипповнаның тормыш тәҗрибәсе зур. Родилась в Мурзихе, тут и жила. Все время никуда не уезжала. Да в колхозе работала, на всех работах. Быел Татьяна Гаранина өлкән кешене тәрбиягә алган гаилә проектында катнашты. Бу проект республикада инде 5 ел тормышка ашырыла. Өлкән кешеләр гаиләле була, ә караучыларга дәүләт акча түли. Мурзих авылында 30дан артык ялгыз кеше яши. Жилых у нас в деревне очень много. Безнең авылда өлкән яшьтәгеләр бик күп. Авылда эш юк. Эшләүче кешеләрнең барысы да шәһәрдә, күбесе Чаллыда эшли. Авыл картая. Гаиләле булырга теләгән өлкән яшьтәге алабугалалар халыкка социаль хезмәт күрсәтүче ышаныч үзәгенә мөрәҗәгать итә ала. Шулпан Әмири, Альфина Хуҗина, Алексей Касымов, Татарстан яңалыклары. Чираттагы сюжетыбыз оста куллы замандашыбыз турында. Краснодарда да, Дунай ярында да түгел, башкалабызның Дәрвишләр бистәсендә яшәүче ир-ат бакчасында йөзем үстерә. Сыңлап чәчәк атуына да карамастан, җиләк хәтта татлы шәраб ясарга да җитә. Уңган бакчачының хезмәт җимешләрен хәбәрчебездә күреп кайтты. Леонтий Иванович 13 сотый җирдә 50-дән артык сортлы йөзем үстерә. Һәр сорт йөземнең үз өлгерү чоры бар.
Этого сорта? Менә бу сортның үсү сезоны 140 көн, ә монысыныкы 105 көн. Сез аны авыз итеп карагыз, ул татлы, тәмле. Монысы әлегә өлгермәгән. Бу ел һава шартлары йөзенең чәчәк ату вакытын 1 айга сыңартты. Шуңа да карамастан бакчачы мул уңыш җыя алган. Цветение началось у нас на месяц позже. Йөзенең чәчәк ату вакыты бездә 1 айга сыңарды. Бу бөтен Россия буенча шулай. Леонтий Иванович яңа сортларны сынап карарга тели, ләкин моның өчен урын җитми. Өстәвенә олы яшьтә инде 87-не тутырган. Ул җизем үстерү буенча еллар буена туплаган тәҗрибәсе белән дә бик теләп уртаклаша. Шәкертләрем мине күп яктан узып китте. Белемнәре буенча гына түгел, хәзер аларның мөмкинлекләре дә зур. Леонтий Ивановичның бакчасы киндәк плантацияләре белән көндәшлек итә алмаса да, туганнарын һәм якыннарын куактан яңа изеп алынган җизем үзе ясаган шәраб белән сөйли ала. Фанис Мөхәммәтов, Нәргиз Фәйзуллаева, Иван Худяков, Татарстан яңалыклары. Халык сәнгате һәм мәдәни мирасны саклау елы уңаеннан Татарстанда бик күп иҗади проектлар тәкъдим ителә. Алар арасында югары сәнгать үрнәкләрен чагылдырганнар да бар. Шушы көннәрдә Казанның Хәзинә галереясында күренекле төрек рәссамының күргәзмәсе ачылды. Матурлык тантанасыннан Мөршидә Җиһан репортажы. Төркия рәсем сәнгатендә фольклор юнәлеше аерым урын алып тора. Ялчын Гөлчәбак иҗатының асылы нәкъ шул сәнгатьне чагылдыруга багышланган. Шылны сәнгать музейында инде берничә тапкыр төрек рәссамнарының күргәзмәсе оештырылды. Менә шулар арасында иң үзенчәлеклесе, иң гади, иң күркәме һәм иң гади халыкка аңлаешлысы менә Ялчын әфәнденеке. Ни өчен дигәндә, менә әле сез сорап биргәнчә, аларның үзе гадилеге белән һәм авылчанлыгы белән, авылга тартылуы белән, авылны реалистик детальләр белән сурәтләүе белән ул үзенә җәлеп итә. Рәсемнәрнең күбесенә җирдәге тормышны биеклек аша югарыдан күзәтү хас. Ни өчен дип кызыксынды күргәзмәгә килүчеләр рәссамнан. Баксаң, сәбәбе Ялчын Гөлчәбакның озак еллар телевидениедә оператор булып эшләве белән бәйле икән. Kameraman, sanatçı olarak. Мин видеооператор булганда без еш кына вертолеттан төшерә идек. Әйтик, без көнбагыш кыры өстендә очкан идек. Мин бау белән бәйләнгән килеш вертолеттан төштем һәм көнбагыш басуларын төшердем. Бу манзара бик ошады. Аннары мин уйладым, нигә мин бу матурлыкны үзем ясамыйм. Чит илләрдә күргәзмәләремне ачканда еш кына оператор булмадыммы дип сорыйлар. Әйе, эшләгәнемне таныгач, алар шаяртып миңа видеокамера тапшыралар да үзең төшер диләр. Мин әлегәчә тормышка видеооператорлар кебек карыйм. Үткәннәр узын вә озак дип аталган күргәзмәдә рәссамның төрле чор әсәрләре күрсәтелгән. 3 залга урнаштырылган рәсемнәр арасында аның үз автопортреты да бар. Бу жанр шуның белән шикләнә, калганнары авыл тормышын, бигрәк тә фольклор үзенчәлекләрен чагылдырган пейзаж, натюрморт шәклендәге әсәрләр. Бу хакта күргәзмәне ачканда да искәртелде. Serginin adından da Күргәзмәнең исеменнән үк аның иҗат эшләре үткән тормышына, күңелдә сакланып калган хатирә мизгелләргә багышланганын аңлыйсың. Барысы да табигый. Кул хезмәте. Алар аша бодай ничек үсә, аны элек ничек урганнар, әфлисен агачы җимешен ничек җыялар. Менә шундый табигый яшәешнең гүзәл үрнәкләрен ул бик оста итеп картиналарында чагылдыра. Күргәзмәдә булмаса да Ялчын бәйнең Төркиядәге Бодрум шәһәренә багышланган картиналары да бар. Һәм моның белән без бик горурланабыз дип белдерде Казанга эшлекле сәфәр белән килеп күргәзмәгә чакырылган Әхмәт Арас. Yalçın Bey'in Bodrum resimleri tamamen Бодрум шәһәренә багышланган картиналары да искиткеч матур. Әлбәттә, безнең шәһәребез үзе дә табигать кочагында урнашкан. Диңгез, яшеллек. Ялчын әфәнде шул әкияти гүзәллекне бары тик рәсемгә күчергән. Без шундый рәссам игътибарын җәлеп итүебез белән бик бәхетле. Ялчын Гөлчәбакның диңгезгә багышланган картиналары аз. Тумышы белән ул авылдан, шуңа күрә авыл табигатын, көн күрешен бик вак нечкәлекләренә кадәр сурәтли. Төрки халыкларының рәсем сәнгатендә охшашлык бар. Бу бигрәк тә үткәннәрдә калган яшәеш, көн күрешкә багышланган рәсемнәрдә чагыла.
Бүген без төркчә Біз түрік кордашларыбызның картиналарын күреп хушландык. Шулай еш ел дәвамында күргәзмә оештырулары бик күркәм, сокландыра. Бу рәсемнәрдә үзебезнең казак халкына хас мәдәниятне күрү күңелгә үтеп керә. Ялчин Гекчабак иҗаты белән Казан тамашачысы Илешә таныш. Ул узган елның көзендә Анатолия җиле җыелма күргәзмәдә берничә рәсемен тәкъдим иткән иде. Әмма монысы аерым шәхси күргәзмә һәм сәнгать белгечләре аңа бик югары бәя бирде. Мин бу күргәзмәне күргәч шаккаттым, чөнки мондагы нечкәлек, мондагы фикер тыгызлыгы, мондагы аллегориялар, мондагы метафоралар гаҗәп. Хәтта ул проекцияларында проекцияларны тоташтыра, аларны кавыштыра, алар кичешәләр бер-берсе белән. Дүртәр проекция әсәрләре бар аның, чөнки бу миниатюра сәнгате. Тантаналы ачылышта шулай ук сәнгатьнең теләсә кайсы төре милләт ара дуслыкны ныгытуга зур йогынты ясау әйтелде. Бүген дөрестән дә безнең республикабызда, җумһуриятыбызда тарихи вакыйга мәдәнияттә, чөнки Ялчин бәйнең күргәзмәсе Россия Федерациясендә беренче тапкыр уза һәм менә нәрсә әйтәсем килә. Ул бүген ачылышта әйткән иде, мин татар телен белмим ди, ләкин без аның эшләргә карагач, без күрәбез, чөнки монда тел белү кирәк түгел дә, чөнки аның эшләре алар ничектер якын безнең милләткә, безнең халыкка күренә һәм мин уйлыйм, бу күргәзмәне бик күп кеше теләп килер һәм күрер. Үткәннәр озын вә озак дип аталган күргәзмә белән Казан Кирмәненең Хәзинә галереясендә 30 октябрьгә кадәр танышырга мөмкин. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Әлеге сәгатькә шулар иде. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыру дәвам иттерә. Без яңалыклар иҗат төркеме бүгенгә сау булашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз, сау сәламәт булыгыз.